18 saat 30 minut эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Соңгы 3 көндә Россия шәһәрләрендә 2 тапкыр газ шартлады. Тул өлкәсендә 7 кеше һәлак булды. Новосибирскида әлегә 8, сонда хәрбәләрне орлауны дәвам итәләр. Һәр 2 очракта да беренчел сәбәп дип газ чыгып турын атадылар. Новосибирскида хәзер сүз газ җиһазларын дөрес кулланмау сәбәпле фаҗига турында бара. Шундай хәлләр килеп чыгып торганда, Татарстанда булган фаҗига да игътибарны җәлеп итә. Казанның Яңа Каравай бистәсендә сөрем газыннан бер кичтә 5 бала агуланды. 17 яшьлек кызның гомере өзелә. Башка балаларны ДРКБга алып китәләр. Тикшерү комитеты кабат иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше дә кузгатты. Тикшерүчеләр фикере буенча әлеге шәхси йортта газ миче һәм колонка дөрес эшләмәгән булырга мөмкин. Бу инде ел башыннан шундый 13нче агулану очрагы. Әмма моның кадәр кешенең бер юлы зыян күргәне юк иде әле. Башкаланың авиациялеш районындагы шәхси торак урнашкан урамы. Фаҗига әлеге 2 катлы зур йортта килеп чыга. Хәзер эчендә кешеләр күренми. Күршеләр әйткәнчә, монда апа, сеңел балалары белән яшәгән. Иң өлкәне 17 яшьлек кызны бүген җирләгәннәр. Очень хорошая была. В школе медицина училась. Очень хорошая такая вот. Она все время здоровалась, все время ходила, помогала, кому что надо нести. Беренчел фаразлар буенча юыну бүлмәсенә урнаштырылган газ колонкасы тиешенчә эшләмәгән, тарту көче булмый. Үсмер кыз шунда кергә чагылана. Ванна бүлмәсендә берничә сәгать яткан диләр. Күрше йортларда да газ шулай ук файдаланыла. Цөклеген даими тикшереп торалар диделәр безгә бирдә яшәүчеләр. Соңгы тапкыр октябрьдә күренгәннәр. Гаиләне бик таныш түгел инде. Ерактарак торабыз. Алар соңрак та монда килгәннәр. И газ буенча, горгаз үз буенча карый инде. График буенча киләләр, карыйлар, но барыбер колонканы җибәргән вакытта үз саклау өчен, үз тынычлыгы өчен тяганы карарга кирәк инде барыбер. Это уже үз хуҗадан уже зависит многое. Фаҗига килеп чыкканда барысы да өйдә була. Тагын 4 бала зыян күргән, аларны ДРКБга озаталар. Татарстан тикшерү комитеты җинаять эшен ачты. Аның җитәкчесе Валерий Липскийга Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин барлык нечкәлекләр белән шәхсән таныштырып барга дигән күрсәтмәсен бирде. По данному факту Следственный орган Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено. Тикшерү комитеты әлеге очрак буенча 238-нче иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эшен кузгатты. Прокуратурада читтә калмый. Прокуратура совместно с профильными специалистами. Күзәтчелек ведомствосы профильле белгечләр белән берлектә барлык сәбәпләрне ачыклаячак. Прокуратура җинаять эшен тикшерүне дә контрольгә алды. Хастаханәгә җибәрелгән 4 баланың саулыгына зыян килми. Табиблар күзәткәч, аларны чыгаралар. Тикшерүчеләр хәзер җаваплы хезмәтләр тикшерүне сыйфатсыз башкарганмы яки хуҗалар җайламалардан дөрес файдаланмаганмы, шуны ачыкларга тиеш. Радик Гыймаев, Алена Струминская, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннехановның әле шимбә көнне генә газ куллану һәм иминлек мәсьәләсе турында әйткән иде. Ул күпчелек фаҗигаларның сәбәбе төтен чыгу юлларында һава йөрмәү диде. Шуңа торак инспекциясе газ хезмәткәрләре идарәче оешмаларга бу эшкә җаваплырак карарга кушты. Мы этот вопрос и на заседании нашей комиссии Госсовета рассматривали сам комиссию. Надо собрать статистику по всей России. Эту тему обязательно рассмотреть на комиссии. На самом деле, она же еще не только может привести к гибели людей, это и может взорваться помещение, и трагедия будет еще более серьезная. Эти вопросы, они должны быть под нашим контролем. Пока не будет ответственного, пока не будет специализированной организации, эта история будет продолжаться все время. Татарстанларга әле якмаган өчен газ өчен дә түләү квитанцияләре тараталар. Ни өчен Газпром Трансгаз Казан оешмасы зәңгәр ягылыгы өчен аванс белән түләтмәкче? Язманы Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Төркиядәге җир тетрәүдән һәлак булучылар саны инде 16 меңнән артып китте. Тән җәрәхәтләре алучылар 64 мең. Россиядән барган куткаручылар Хатайда хәрабәләр астыннан бер иротны казып чыгарган, аңа медицина ярдәме күрсәтелә. Матбугат хезмәте мәгълүматына караганда, куткаручылар төркеме Хатайда югалган кешеләрне эзләвен дәвам итә. Өстән төшерелгән кадрларда әлеге бәла казаның никадәр кылычлы булуын күреп була.
Жир тетрәүләр нәтиҗәсендә заян күргән Төркия халкына Татарстанда гуманитар ярдәм җыялары 3нче көн рәттән Казандагы генераль консуллыкка кием салым, җылыткычлар, йокы капчыклары, палаткалар һәм башка кирәк-ярак алып киләләр. Таиф оешмасы исеменнән консуллыкка бүген Максим Новиков килде. Таиф НК җәмгыяте директоры Казандагы генераль консул аша Төркия халкына кайгы уртаклашу сүзләрен җиткерде. Шулай ук махсус китапта теләктәшлек сүзләре язып калдырды. Хәзер Төркиядә хәрабәләрне аралыйлар, кешеләргә юрганнар, құтқарушылар һәм волонтерларга махсус кием салым кирәк. Таиф оешмасы вәкилләре шуларны алып килгәнде. То, что произошло, это... Килеп чыккан бу хәл Төркия халкы өчен бик зур кайгы. Біз алар белән бергә, төрек партнерларыбыз белән даими элемтәдә торабыз. Җәйге һәм кышкы костюмнар, юрганнар алып килдек. Коткаручылар һәм волонтерлар өчен каралган махсус аяк киемнәре дә бар. Беренче чиратта нәкъ менә хәрабәләрне җыештырганда ярдәм күрсәтергә кирәк. В первую очередь нужно оказать помощь именно в разборе завалов. Дуслар кайгыда сынала. Бүген Таиф оешмасы бик зур күләмдә гуманитар ярдәм алып килде. Без аларга бик рәхмәтле. Төркиядә ярдәмне көтәләр. Хәзер озакка сузмый илтеп тапшырырга кирәк. Йөкнең бер өлешен бүген Мәскәүгә җибәрәләр, аннан очкычта Төркиягә алып китәчәкләр. Гуманитар ярдәм җыюдан гади халык та читтә калмый. Генераль консуллыкта белдерүләренчә, беренче чиратта зурлар һәм балалар өчен кышы кием салым, җылыткыч, палатка, термос, юрган һәм пауэрбанклар, телефонның зарядын җыйдыру өчен җайланмалар кирәк. Әйберләрне бу атна дәвамында иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр кабул итәләр. Бик зур фаҗига ул Турциядә халык өчен генә түгел, бөтен кешегә дә кагыла. Бөтен кешеләр шул очракта булырга мөмкин. Кемнеңдер туганнары, кемнеңдер балалары, кемнеңдер якыннары. Үземнең өйдә булган одеял, мин пенсионер. Шул җылытсын, андагы кемне булса да җылытсын дип алып килдем. Бүген Мәскәүдә Россиянең стратегик тәкъдимнәр агентлыгы утырышы үтте. Аны президент Владимир Путин уздырды. Утырышта ил төбәкләре җитәкчеләре, шул исәптән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов онлайн форматта катнашты. Әлеге агентлык ил үсеше өчен мөһим булган проектларга ярдәм күрсәтә. Бу юлы очрашуда сүз Россиянең технологияләр ягыннан мөстәкыйльлеген тәэмин итү һәм халыкның тормыш дәрәҗәсен күтәрү турында барды. Медицина, мәгариф программалары, табигатьне саклау, торак йортлар төзү буенча проектлар төбәкләрдә ничек үтәлә? Шуларны карадылар. Татарстан занимает у нас традиционно самые высокие позиции по всем основным показателям. Рустам Нургалевич, пожалуйста, вам слово. Рөстәм Миңнеханов агентлык белән тормышка ашырылган проектлар турында сөйләде. Татарстан башка төбәкләрдә гамәлгә куелган файдалы 7 проектны куллана башлаган. Үзебездә булдырылган 33 проект буенча тәҗрибә уртаклашкан. Йөкле хатыннарның сәламәтлеген тикшереп тору, РКБда гамәлгә куелган ХИМС стандарты ул диагноз куюны тизләтә һәм ярдәм күрсәтү сыйфатын да арттыра. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов башка кирәкле проектлар турында да сөйләде. Владимир Путин Татарстанны күп күрсәткечләр буенча гына түгел, илне билимле кадрлар белән тәэмин итү буенча да алдынгы төбәк дип атады. Татарстан вносит серьезный очень вклад в развитие страны в целом, и в данном случае в строительную отрасль. Своими показателями поднимает и показатели в целом, но что особенно хотел подчеркнуть, что специалисты, выходцы из Татарстана добились, при, конечно, активном участии всего комплекса, без всякого преувеличения, выдающихся результатов в жилищном строительстве в прошедшем году. Самый лучший показатель за всю новейшую историю. Да и в советское время в России в целом таких показателей, по-моему, не было. Поэтому хочу вас поблагодарить за это, за кадровую работу, за поставку кадров на федеральный уровень, которые решают общенациональные задачи, важнейшие общенациональные задачи вот таким образом. Мы сегодня уже говорили о необходимости работы с кадрами. Вот в этом смысле Татарстан показывает очень хороший пример. Бүген Мәскәүгә эшлекле сәфәре барышында Рөстәм Миңнеханов Россия президентының Үзәк федераль округтагы тулы вәкаләтле вәкиле белән очрашты. Әңгәмә барышында Игорь Щеголев округта күпме төбәк керүе, халык саны турында сөйләде. Икътисад һәм сәнәгать күрсәткечләренә дә тукталдылар. Очрашуда төрле юнәлешләрдә уртак проектларны тормышка ашыру хакында да сүз булды.
Халык саны кимүне туктатырга, хезмәт хакын арттырырга, җир астындагы канализация турбаларын алыштырырга бүген Алексеевск районы алдында торган төп бурычлар шулардан гыйбарәт. Алар турында узган ел йомгакларына багышланган сессиядә сөйләштеләр. Ул Әзгат Сәфәров катнашында узды. Бүген монда кунаклар барында яңа мәдәният йорты да ачылды. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында ул Татарстанда сафка тапшырылган беренче шундый объект. Денежный сертификат Раисы Республики Татарстан на 100 000 рублей. Кунаклар бүләксез килми. Әсхат Сәфәров Лебедино авылы клубы мөдиренә Татарстан рәисе исеменнән 100 меңлек сертификат тапшырды. 3 ел элек мондагы иске клуб янып юкка чыккан. Ярты ел элек бу урында беренче казыкны какканнар. Менә бүген бинаны ачтылар да. Мәдәният йорты ул үзәк, ансыз ярамый авылда. Bütün çaralar үткәрер için, шуның өчен менә халык азапланган иде инде иске конторда. Менә үткәргән башлаган иде инде ниләрне чараларны, шул мәдәният чаралары. Менә безгә бу мәдәният йорты да бик кирәк иде. Чөнки безнең яшьләребез дә күп яшьләр монда тормаса да, шәһәрдән кайта бит безнең үзебезнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да кайта, алар өчен дә бик кирәк иде. Мин бу мәдәният йортының төзелүенә бик шатланам, бик мотор килеп чыкты. Алда көннәребездә исән-сау бу мәдәният йорты бер кайчанда халыктан, тамашачыдан бушап тормасын. Лебедино авылында 400-гә якын кеше яши, бирдә төрле милләт вәкилләре гомер кичерә. Ул бик мотор табигать кычагында урнашкан җәйкене бу яклар аеручада гүзәл дип әйтәләр. Ә инде мәдәният йортына килгәндә, нәкъ әкияттәге сүзләр белән тау башында урнашкандыр мәдәният йорты дип әйтәсе килә. Әлеге яңа объектның тау башында урнашуның символик мәгънәсе дә бар. Әлеге авылда мәдәният һәм сәнгать нәкъ менә югары дәрәҗәгә куелган. Яңа корылма Лебединодагы күп милләтле халыкны берләштерүче мәдәният үзәге, җылы, якты, иркен концерт залы, китапханә, теннис өчен өстәл бар. Төзелеш һәм җиһазландыру өчен республика казнасыннан 46 миллион сум акча бүленгән. Әсхат Сәфәров объектны ошатты, иң мөһиме буш тормасын ди. Глубоко символично, что этот клуб построили мы в год национальных культур и традиций. Быел Татарстанда билгеләп үтелүче милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында бу беренче мәдәни объект. Үзегез күреп торасыз, монда бөтен шартлар булдырылган. Бу берләштерә торган үзәк. Төрле милләтләрнең республикада дус яшәве ул бик кадерле әйбер. Национальный колорит. Әсхат Сәфәров Алексеевскидагы яңа буз сарае белән дә танышты. Аны яңа ел алдыннан гына ачканнар. Шуннан бирле бузның буш торганы юк диләр. Элек урамдагы шулакларда уйнап йөргән егетләр хәзер монда хоккей серләрен үзләштерә. Көненә 300 кеше шөгыльләнә ала. Әсхат Сәфәров Алексеевскидагы чиркәүне карады. Бирдә гыйбадәт кылу белән бер рәттән Якшәмбе мәктәбендә эшли. Узган ел күрсәткечләр буенча район республика күләмендәге рейтингта 19-нчы урында. Нәтиҗәләрне район советы утырышында барладылар. Хәл итәсе мәсьәләләр дә бар. Шуларның берсе демография. 2022 елда 24 меңнән артык халкы булган районда 210 бала туган. 2021 елда 240 булган. 10 ел эчендә район 2000гә якын халкын югалткан. Димәк, берничә кичкенә авыл кадәр кеше юкка чыккан дигән сүз. Так, в ряде поселений, Большетигинском, Бойкинском, Курналинском. Кайбер авылларда гомумән туучылар юк. Бу хәлне тагын бер кат өйрәнәчәкбез әле. Бу мәсьәләдә уйланырга җирлек бар. Гаилә кыйммәтләрен арттырырга кирәк, өстәмә кызыксындыру, ярдәм чаралары булдырырга. Ярыйла өйләнешүчеләр арткан. 2022 елда 137 пар кавышкан. Районда тагын бер баш бәләсе табиблар мәсьәләсе кискен тора. Медицина белгечләренә кытлык 30%-ка җиткән. Гомумән районда эшче куллар җитмәй. Әлегә шешәр өчен катлаулы мәсьәләләрнең берсе канализация турбаларының 70%-ка тузган булуы. Су программасы гамәлдә, ләкин аның ярдәмендә генә хәл итеп булмый. Авыл җирләрендәге проблемаларны беләбез. Рөстәм Нургалиевич яңа программа булдырырга кушты. Біз аны әзерләүне әлегә туктатып тордык, тик ул булачак. Районда тулайым территория продукты хәзер 11 миллиардтан арткан. Авыл хуҗалыгы үсештә сыйфатлы юллар салына, ил күләм һәм республика программалары буенча социаль объектлар төзелә. Шулай да республиканың нәкъ уртасында урнашкан Алексеевск районы югарырак уңышларга лаек. Несмотря на все сложности, Тырышасыз, алга киткән күрсәткечләрегез дә бар, ләкин башка районнар белән чагыштырып карасак, барлык юнәлештә дә эшләргә кирәк әле. Районның мөмкинлекләре зур, резервны кулланырга кирәк. Эшчеләр җитми дисез. Хәл итү юллары бар бит. Менә мисал өчен Алексеевск Дорстрой җәмгыяте җитәкчесе Фуат Вәлиев хезмәткәрләр өчен торак төзеп бирә. Фатир бәясенең бер өлешен оешма түли. Бу уңай мисал, ә кайбер җитәкчеләр тиешенчә эшләп бетерми. Сегодня разговаривает Фуат Вәлиевич, для своих работников построил жилье.
Районның икътисад үсешендә Алексеевскидагы сәнәгать паркына өмет зур. Хәзер анда 7 резидент эшли. Алга таба тагын 3 оешманы эшләтеп җибәрергә җыеналар. Бүген бу хакта килешү имзаланды. Алексеевский районнан Дилар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Фәрит Мөхәммәтшин, Наталья Якубицкая җитәкчелегендәге Минск өлкәсе депутатлар советы делегациясе белән очрашты. Әлеге сәфәр парламентлар арасындагы хезмәттәшлек турындагы килешү буенча оештырылган. Аңа узган ел июль аенда Россия-Белоруссия форумы вакытында кул куйганнар иде. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин кунакларны Дәүләт советының эшчәнлеге белән таныштырды. Безнең республикада гамәлгә ашырыла торган программа һәм социаль проектлар турында сөйләде. Шулай ук ул Татарстан белән Минск өлкәсенә хезмәттәшлекнең яңа формаларын карарга кирәк ди. Хәзер безнең төбәкләр арасында элемтәләр елдан-ел ныгый, товар әйләнеше генә дә 24%-ка ук арткан. Эшлекле сәфәр вакытында Минск өлкәсе депутатлары республиканың икътисади мөмкинлекләре һәм авыл хуҗалыгы сәнәгате белән дә танышачак. Халыклар дуслыгы йортында белорусларның спадчина иҗтимагый оешмасы активы белән дә очрашканнар. Алар кызыксыналар безнең сәясәт белән, алар кызыксыналар мөмкинлекләр белән, яңа отраслар белән танышып, Белоруссия, Татарстан, Россия Федерациясы белән бу элемтәне ныгытырга. Без ниндидер конкуренция ясарга исәпләмибез. Без дуслашып, бергәләп, менә үзебезнең булган эшләребезне яңартып, менә шулай итеп бер-беребезгә ярдәм итеп, эшләргә ният иткән очрашулар. Приоритетным в экономике это являются инвестиции. Икътисадта инвестициялар җәлеп итү өстенлекле юнәлеш булып кала. Бу Татарстан, Белоруссиядә дә шулай. Без моның өчен бөтен шартларны булдырабыз. Әлеге юнәлештә сезнең тәҗрибә белән дә таныштык. Үзебездә ничек инвесторларны җәлеп итү турында да сөйләдек. Привлекаем инвесторов. Бүген Теләчегә Билбау көрәше буенча иң оста спортчылар җыелды. Монда Россиянең атказанган тренерлары Мәгаз Сахабетдинов һәм Әсхәт Шәйхетдинов истәлегенә бөтен Россия ярышлары узды. Бу ике шәхес берничә буын батырларны келәмгә бастырган остазлар. Алар әле һаманда яшьләр өчен үрнәк дип белдерде ярышның ачылышына килгән Марат Әхмәтов. Милли көрәш бөтен татарларны берләштерсә, Билбау көрәше төрки халыкларның уртак байлыгы. Келәмдәге һәр хәрәкәт мөһим. Шушы көрәш нәтиҗәсе буенча аларга мактаулы исем биреләчәк. Бу егетләр барысы да спорт мастеры исеменә кандидат. Шуңа да көрәш кызу бара. Билбау көрәше барлык төрки халыкларның горурлыгы. Безне берләштереп торучы бер күренеш. Ярышка Татарстан, Россиянең 10 төбәге һәм якын чит илләрдән йөзләгән спортчының килүе. Моны тагын бер кат дәлилли. Литовцларның, казакларның, bütün Ruslarının da bütün halkının ulus Bilbao körəşi var. İmna bu Bilbao körəşi всемирный bütün dünya. Ol birləşdirə halklarını. Башка халыклардан айырмалы буларак татарларның әле милли көрәшләре дә бар. Безнең республикада Билбау көрәше һәм милли көрәш бергәләп җәелдерелә. Билбау көрәшенең өстенлеге нәрсә дә ул безгә егетләребезгә дөнья күләменә чыгарга мөмкинлек бирә. Дөнья чемпионатларына безнең инде үзебезнең милли спорт көрәшебез, татар көрәше ул республика, Россия кысаларында гына билгеләнә. Шуңа күрә егетләребез ике төр белән дә кызыксынып шөгыльләнәләр. Безгә барыбер көрәш егетләребез сәламәт булып һәм дөньяга тормышка лаеклы булып, киләчәктә дә үзләрен табып, менә көрәшеп яшәрлек сәләтле булсыннар өчен безгә ул бик файдалы. Казакстан командасы бу ярышларда беренче тапкыр гына катнашмый, ел сайын көтеп алабыз диләр. Билбау көрәше безгә дигән үтә күп мотивация бирә. Biz Қазақстанда постоянно осы Билбау көрәшенә ялсамыз, осы уже турнирга без уже жыл сайын килеп отырбыз, жоқ дип. Мәгаз Сахабетдинов һәм Әсхәт Шәйхетдинов истәлегенә бөтен Россия ярышлары быел 19-нчы тапкыр уза. Әлеге ике шәхес йөзләгән көрәшченең остазлары. Шәкертләренең күбесе үзләре кебек үк остаз булып киткән. Араларында билгеле сәясәтчеләр, эшмәкәрләр, җәмәгать эшлеклеләре күп. Горурланабыз андый Татарстанда татар халкының шундый биек кешеләре булганга, алар үзләренең хезмәте белән, үзләренең тырышлыклары белән,
этердилер бу Билбау көрәшен бүтін дөньяга. Ярыш нәтиҗәләре буенча үз үлчәмнәрендә беренче урыннарына Татарстаннан Альберт Шәнгәрәев, Казахстаннан Аскербек улы Теремурат һәм Башкортстаннан Айнур Сернаев яуладылар. Кызлар арасында иң яхшылары дип Татарстаннан Роза Нарбекова, Пермь краеннан Елена Алажникова һәм шулай ук безнең якташыбыз Нурия Шаһиева табылдылар. Илгиз Шәкуров, Рамил Шәйдуллин, Ләйсән Сәйтова, Яңа гасыр. Бүгінгі шундай хәбәрләр иде. Безнең чыгарылыштан соң хоккей матчы башлана. Акбар Самур белән уйнаячак. Оңа кадәр рекламадан соң иртәгәгә һава торышы белән иркә таныштыр. Не упустите возможность воспользоваться новыми условиями госпрограммы. Купите новую «Лада» с рекордной выгодой 20%. Если «Лада», то в «Канавто». Звоните за подробностями. 230 30 30. Народ, я, тут типа в 93-м. Не терпю здесь делать, С Рождеством. Сколько я вам должен за проезд? В бухгалтерии посчитай. Фильм «Быть» во всех кинотеатрах с 9 февраля. Хочу современный жилой комплекс. Хочу парк рядом. Хочу жить красиво. Поэтому Акбарс дом. Елның иң шаулы, мәртәбәле, гүзәл Уразова концертлары. 10 һәм 11 февраль Оренбург, 14 Саратау, 16-17 Пенза, 19 Саранск, 21 Сызрань, 22 Тольятти, 23 һәм 24 Самара, 25 Ульян. 2023 елның 12 февраленнан 16-сына кадәр Яршолы шәһәрендә Камал театрының гастрольләре уза. Энергетик мәдәният сараенда һәм Аяз Гыляҗев исемендәге Татар драма театрында 9 спектакль уйналачак. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Продсклад «Победа». Колбаса докторская 245 рублей за килограмм. Зефир глазированный 117,90. Все нужное по низким ценам. Хөрмәтле театр сөюче дуслар, Сабир Әмәтбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры Казанда 20 февраль Галиәскәр Камал театрында, 21 февраль Кариев театрында, 22 февраль Асинова мәдәният йортында, 23 февраль Әтнә театр бинасында. Билетлар театр сайтында. Рәхим итегез, яшь чикләве 12+. В феврале Джили Канавто объявляет дни рекордных выгод. На весь модельный ряд Джили честная выгода до 690 тысяч рублей. Сдайте свой автомобиль и уезжайте на новом Джили. Канавто 230 30 30. Исәнмесез, эфирда хатыршы чыгарылышым. Сүзне ганәшенең мәгълүматыннан башлыйбыз. Бары тик февраль азагына кадәр Данил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 260 766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балаздакай Әлмәттә болытлы көн 6 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршаллы Алабугада аязучан болытлы һава, температура 5 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми 6 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта болытлы, температура 5 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Бая Чүпрәлдә болытлы көн, температура 6 градус салкын. Шиста Нурлат Мамадышта явым-төшемнәр көтелми 6 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы һава, температура көндез 4-6 градус салкын. Җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача томанлыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.